Рахмет балам, Алланың рахмәте ясын. Мәдинә Гәрәева иртәдән котлаулар кабул итә. Аңа 103 яшь. Бүгенге тормышына сөенеп туя алмый. Балачагы авыр сугыш елларына туры килсә дә, нык булдык, бирешмәдек ди. Әле хәзер дә тик утырырга яратмый. Оныгына булыша. Табак савытын да юа, табын әзерли. Утырам шушлар, näкер-näкерен. Башына шушлайдык. Шуларны юып куям инде. Мәдинә Гәрәева Питрәш районы Шәле авылында туган, әбисе тәрбиясендә үсә. 16 яшендә Казанга килә. Бирдә Хөсәен исемле авылдашы белән өйләнешеп гаилә коралар. 2 балалары туа. Әмма нарасыйлары озын гомерле булмый, солкын тиеп үләләр. Шуннан соң сугыш башланып, ирен фронтка алалар. Күптә үтми ул контузия алып әйләнеп кайта. Урман кисүдә булдык без. Сугыш вакытында. Җәйл урман кисәбез. 45 ел, 45 елына. 45 елына 9 майда кеше сүйініп қуанып не ала? Қаршы ала. Ә бізді пароходқа отырып, урман кисәргә жіберділер. Біз жол бойы жылап бардық. Сугыш беткән елны Мария Республикасы Красногорск бистәсенә күченәләр. Мәдинә би башта балалар бакчасында кеше тәрбияче, аннары шифаханәдә утын кисүче булып та эшли. 2 малайлары туа. 1959 елда Билаловлар ишеген янә кайгы җиле шакый. Гаилә башлыгы сугышта алган яраларыннан 45 яшендә үлеп китә. Мәдинә би 2 баласын туендырыр өчен көне-төне эшли. Авыр вакытлар булды, мәсәлән, безнең бөтен әйбер җитеште. Әни эшләде, мәсәлән, безнең бөтен әйбер булды табында. Бу гаиләгә сынаулар берсе артыннан икенчесе килеп кенә тора. Мәдинә Гәрәева 50 яшендә егылып, 2нче группа инвалид булып кала. Әнисен олы улы тәрбиягә алган. Авыру дип санамадык без аны, ул үзен-үзе тотты, үзен-үзе җиртте. Бик булышты ул безгә, без эшкә киткәннән соң, табак зур сауытлар, неләр белә, такталар тутырып, пилмәннәр ясап куя торган иде. Агаби хәзер оныгында яши. 4 оныгы, 3 оныкчыгы бар. 5 вакыт намазын укый. Тәрбиям бар. Авырсаң хәзер даруын бирергә тора, нитәргә торасың, кызым. Бик әлхәмдулилlah, тормышым бала. Мин бу тормышымнан меңнән риза. Бүген алар гаиләләре белән бәйрәм табыны янына җыелды. Балалары әниле йорт, нурлы йорт дип сөенә. Кайчан кайтып керсәң дә көтеп торучы ак яулыклы әниләре бар. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.